Радость халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә бәйрәм тантанасы 8 июнь социаль хезмәткәрләр көне буларак билгеләп үтелә. Һөнәри бәйрәмнәр уңаеннан кунакларны район башлыгы да тәбрикләде. От всех заинцев я с большим удовольствием приезжаю поздравлять вас ежегодно, потому что у вас профессия такая. Делать людям добро. Бүгенге көндә районда 100-гә якын социаль хезмәткәр исәпләнә, башка тармаклардагы кебек үк социаль яклау хезмәтендә дә күп төрле яңалыклар, заманча технологик үзгәрешләр гамәлгә кертелә. Наши социальные работники обслуживают более 200 у нас пожилых граждан. В городе мы также и в районе предоставляем данные услуги. Более 28 тысяч населения получает меры социальной поддержки, как меры с республиканского бюджета, так и с бюджета Российской Федерации. Бүген үз эшләрен яратып җиренә җиткереп башкаручы 25 хезмәткәр төрле дәрәҗәле бүләкләргә ия булды. Тантанада катнашучылар арасында Кушъелга авылында социаль хезмәткәр булып эшләүче Фәнилә Шихапова да бар. Ул инде 5 ел авылда ялгыз яшәүче 9 өлкәнгә хезмәт күрсәтә. Минем хәзерге көндә 9 әбием һәм 1 бабаем бар. Без аларны һәр көнне температураларын карыйбыз, менә теннәрен тикшерәбез, ашарга пешерәбез. Менә алар 3 әбием шундый формада хезмәт ителә. Калганнары менә 442-нче стадия буенча, закон буенча менә аларны без хезмәт күрсәтәбез, идәннәр юабыз. Ашамлыклар, ризыклар алып киләбез. Социаль хезмәткәрләрне һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикләп, энергетик мәдәният сарае артистлары иң яхшы җыр биюләрен бүләк иттеләр. Бәйрәм кунакларына игелекле хезмәтләрен тагын да рухланыбрак башкарырлык көч һәм дәрт өстәделәр. Адилә Борһанова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.